Татарстанда Milli Мультфест Республика балалар кинофестивалі узашак. Онда катнашу үшін татар тілінде анимацион мультфильмлар кабул ителә. Татар информа етлігінде узган матбугат конференциясында кинофестивальны оештыруның үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Республикада анимацион фильмлар ясау тәҗрибәсе булса да, әлегә шундый чара беренче генә тапкыр үткәрелә. 40-тан артык мәктәп, балалар иҗат үзәге һәм балалар бакчасында анимацион кыска метражлы фильмлар әзерләү белән шөгыльләнәләр. Кинофестивальнең сайлап алу этабы онлайн форматта 1 ноябрьдә башлана. Киләсе елның февралендә Буа, Актаныш, Зәй, Казан зоналарында икенче этап һәм финал апрельдә узар дип көтелә. Усталык дәресләрен уздыруда каралган 7 яшьтән алып 17 яшькәчә балалар һәм яшүсмерләрнең хезмәтен Союз мультфильм, Тат мультфильм, Казан дәүләт мәдәният институты вәкилләре бәяләячәк. Менә шул фестиваль өчен аерым адресыбыз бар. Сөйкілі қатын қызларымыз Орагыз TikTok-ны, күпме TikTok-та анимация һәм кыска метрлы фильмнар, кичкенә генә роликлар, балалар миллионнар җыялар менә шул роликлар белән. Мин уйлыйм, бу бик заманча һәм бик вакытлы һәм урынлы фестиваль булыр дип уйлыйм. Чөнки моңа кадәр әле мондай бер булганы юк. Татар телендә ансы инде бигрәк тә мөһим, чөнки милли конкурслар балалар өчен безнең республикада күп түгел. Барбыр безнең максатларыбыз улы, теләкләребез изге дигәндә Тукайча. Ул безнең милли киностудия, милли мультфильмнар булдыру. Чөнки менә шулай башласак, адымлап без аны булдырырга тырышачакбыз без. Менә ул Мәскәү саллыгына жюри әгъзалары булачак. Ә безнең элек-электән талантлы яшьләребезне чөпләп тордылар. Мин үз мисалымны гына чыгып әйтәм. Менә без әйтеп китүемчә беренче мультфильм төшергәнек. Татарстан синема оешмасы таралгач, бөтенесе ил буйлап таралдылар. Дөнья буйлап таралдылар. Чөнки тәҗрибәләре зур, эшләнгән. Аларны менә болай тартып алдылар. Шуңа күрә инде бу безнең максат киләчәк турында әйтсәк, бәлки алдан әйтү, бәлки бераз тыйнаксызрактыр, әмма ләкин шундый зур максатлар безнең, һәм минемчә шундый зур максатлар куярга кирәк тә.